Хәерле көн. Татар авыллары матур бизәкле йортлар белән дан тоткан. Тәрәзәләр татар фольклорында да зур урында торган. Бүген мин тәрәзә йөзлекләре ясаучы оста белән танышам. Эфирда һөнәр тапшыруы. Рәсәй авыл шәһәрләрендә элек-электән тәрәзә йөзлекләре ясауның үзенчәлекләре булган. Ягъни һәр өлкәнең үз остасы һәм орнаменты. Бизәкләрнең дә һәр кайсының үз аңлатмасы, билгесе булган. Беренче йөзлекләрне агачтан ясаганнар. Әби-бабаларыбыз йөзлекләр йортының бәрәкәтен начар рухлардан саклау өчен кирәк дип ышанганнар. Соңгы дистә еллар эчендә тәрәзә йөзлекләрен калайдан ясауга өстенлек бирәләр. Без бүген тәрәзә йөзлекләре ясаучылар Галиевлар гаиләсенең остаханәсендә кунакта. Һәм минем укытучым Ленар Галиев. Сәлам, Ленар. Сәлам, Фидарис. Балтач районы гомумән оста кулларга бик бай. Безнең героебыз Ленар Галиев кул эшләренә бик сәләтле егет. Гади генә почта ящикларыннан алып, катлаулы капкага кадәр ясый белә ул. Ленар, кара әле, менә сиңа бу һөнәр нәселдән күчте микән? Һөнәрләрне нәселдән килә диләр. Син ничек килдең бу һөнәргә? Элек-электән инде безнең авылда һөнәрчеләр яшәгән, минем бабам дагын торык ясаганнар. Бу эштәген миңа бабамнан күчкән дип саныйм инде. Хәзер бу безнең инде гаилә бизнесына әйләнде дисәк тәген була. Абыем Алмаз да, энем Нияз дагын бергә шушында эшлибез. Казанга күп кеше ашыга эш эзләп, менә үзен ничектер табырга тырыша шәһәрдә. Син ничек авылда калдың? Ничек авылда калырга булдың, Ленар? 6 ел Казанда тордым дисәк тә була. Нишләптер авыл үзенә тартты инде, матурлыгы беләнме, иркенлеге беләнме, саф һавасы беләнме. Аннары Казанда 4 сен артында торганчы, монда үз һөнәрем бар. Авылга кайтсам уңайрак булыр дип уйладым. Менә син буларны бик матур ясыйсың. Конкурентларга ничек карыйсың? Менә конкуренция бар бит инде ул сезнең өлкәдә, шулай бит? Конкуренция әлбәттә бар. Әгәр дә үз эшеңне яратып, аңа җикме күбән китеп дип әйтикме инде, сыйфатлы итеп эшләсәң, конкуренция ул бар әлбәттә, ләкин синең товарны дип әйтик, бүтән кешеләрдәген син эшләгән кешеләр мактаса, конкуренция шуның белән читтәрәк кала дип әйтик инде. Шул шатсалар инде кеше бер-берсенә сөйли, шулай бит, әйме? Сарафанный радио дип әйтик инде. Шулай. Без бүген син белән эшләп тә карарбыз, мине өйрәтәсеңме соң син бу бизәкләрне, бу йөзлекләрне эшләргә? Фидарис, әлбәттә өйрәтәм. Нәрсәдән тотынабыз соң? Иң беренче безгә тәрәзә йөзлекләрен ясарга калай кирәк була. Калайны размерларга кисеп эшли башлаячакбыз. Күрәм, мин станоклар да бар сезнең үзегезнең, әйме? Барса да бар бөтен. Станок, һәрбер станокның аерым үз вазифасы бар инде, кисү, бөгү дигәндәй. Шундый әйтем дә бар бит. Корал эшләр кул мактаныр дигән. Һәм без моны хәзер тикшереп карыйбыз. Әйдә киттек. Ленар, менә эшкә тотынганчы нинди куркынычсызлык кагыйдәләре бар? Сөйләп кит әле, таныштырып мине. Иң беренче инде Фидарис куркынычсызлык кагыйдәләре. Кулга киябез перчаткаларны. Киселмичә матур итеп кенә эшлибез. Яхшы. Бу безнең калай, әйме? Без шушыннан эшли башлыйбыз, тотынабыз шушы калай битеннән. Шушы калай битеннән тотынабыз. Хәзер калайны алабыз, размерга билгеләйбез, эшләтәбез. Аның өчен линейка карандаш билгеләдем. Билгеләдек. Монсы хәзер бу калайны станокта кисәбез. Бу станокның үзенең махсус пычагы. Бик җайлы кисә. Шалт иттереп кисеп куйдык. Бүгәр өчен безгә тагын билгеләргә кирәк калайга эзләр, аның өчен махсус инструмент. Бу нәрсә дип аталган Ленар бу инструмент? Русча инструмент. Русча дип әйткәндә метчик инде. Монда билгеләнгән сантиметрлар калайга билгеләргә җайлы булсын өчен. Яхшы, өйрәт инде, давай, ничек? Безгә кирәк була билгеләргә 1 сантиметр, 10 миллиметр. Монсы белән терәп билгеләячәкбез аны. Дөрес. Йөзлек өчен бизәкләр ясаганчы, аның каркасын җыярга кирәк. Акны калайга тиешле үлчәмнәрне төшерәбез.
Мондай эштә нечкәлекләрне истә тотарга кирәк. Үлчәп билгеләп чыкканнан соң, без инде таныш булган станок ярдәмендә калайларны бөгәбез. Өйрәтүчем Ленарның куллары бу эшләрне автомат рәвештә башкара. Әллә каян күренеп тора, останың куллары белән әллә ничаклы тәрәзә йөзлекләре ясалган. Туган авыллары Курмалада Галиевлар ясаган йөзлекләр йортларны бизәп тора. Фидарис без наличныйга безнең каркаслары безнең хәзер әзер булды. Хәзер инде иң мотор өлешкә, бизәкләр өлешенә күчәбез. Безнең моның өчен безгә кирәк булачак өлгеләр. Өлгенең моторракларын бүген әйдә син сайлыйсың, үзеңә күңелеңә ятышларын өстәлдәге өлгеләрдән сайлап алыйк. Булары мотор әйме. Буларын барсын да сайласаң, барсы да мотор бит аны. Иде алайса, алыйк беренче сайлаган шушы өлге буенча без карандаш белән төшерәбез калайга бизәкне. Һәм аннан соң ойчы ярдәмендә безнең аны кисеп аласы була. Бу безгә кирәк булачак бер наличникка 2 штук, дәү өлге кирәк булачак 4 штук. Айлар, менә була бу әйберләрен мин булай итеп әйләндереп сызсам, бу бит рисунок үзгәрә, шулаймы? Безгә бер якы кирәкме? Юк, безгә бер наличник өчен бер ягы булай кирәк, һәм икенче ягын әйләндереп сызарга кирәк. Тәрәстебем минем берничә. Тәрәс сайын яраны гелүсә. Җырлый эшләсәң. Фидарис, дөрес әйтәсең, бик күңелле була. Җырларга үзем өчен генә инде. Кеше өчен түгел. Радиода дип әйтик. Душтамы? Хәзер Фидарис бизәкләрне без сызып бетердек. Хәзер койчы ярдәмендә моны кисәргә кирәк. Тәрәзә йөзлегенең аскы-өскә өлешләрен яң-яклары белән беркетү өчен урын ясыйбыз. 7 кат үлчәм, 1 кат кис мәкален кагыйдә итеп алабыз. Кичкенә генә төгәлсезлек ахыр чиктә эшләнмәне яраксыз итәргә мөмкин. Ә мин үземнең беренче эшемнең йөрле булуын теләмим. Кайчы тутырга өйрәнергә кирәк. Шуның өчен бит инде син монда. Син карап торгач, шалт-шолт эшлисең тиз-тиз генә, әйтәм. Бик асат тор инде бу дип карап торган идем. Сынап торып синең кулың. Син моны көн сайын эшләп инде ияләнеп, өйрәнеп беткәнсең. Или кайчының җайсызын бирдең син. Кирәк дисәң алыштырабыз. Фидарис бик уста, бик матур икәнсең моны. Эшкә аласыңмы инде үзеңә? Школа финдалларыса беренче тапкыр башлата димәсең. Бизәкләр завод белән ясалырга тиеш. Төсләр кушылмасы да йортныкы белән туры килергә тиеш. Гадәттә 2-3 төс кулланыла. Иң популярлары яшел, зәңгәр, караңгы кызыл. Булды Фидарис, бизәкләрне кисеп бетердек. Буларга бизәкләргә тиштек. Хәзер бу бизәкләрне куеп җыярга кирәк. Аның өчен безгә кирәк була. Шундый такталар. Безгә моның өчен кирәк була Фидарис. Заклепка һәм заклепочниклар. Так, заклепочниклар безнең монда. Берсе сиңа, берсе миңа. Һәм алабыз заклепка. Һәм заклепка һәм заклепочник ярдәмендә бизәкләрне беркетәбез. Менә бу урыннарына нинди рәсемнәрен беркетәбез. Так, дальше безнең ой формасындагы бизәккә. Ай өстенә нинди кызылы китә. Фидарис, без бизәкләрне җыеп бетердек. Хәзер инде бу бизәкләрне алып куеп торабыз ситкә һәм каркаска күчәбез. Шушы эшләгән бизәкләрне беркетәбез каркаска. Фидарис, без каркаслар безнең әзер булды.
Онда безнең алдан әзерләнеп куйган бизәкләр. Хәзер шушы бизәкләрне беркетәбез каркаска. Так, тотынабыз. Так. Булды Фидарис, безнең нарезчикларны җыясы гына калды. Яхшы, бүгенге эшләгән эшкә күзәтү ясап алыйк һәм бөтен игътибар экраннарга. Кул эшләре барысы да диярлек һөнәр иясеннән иҗади булуны таләп итә. Үлчәмнәр белән эш иткәндә төгәллек бик мөһим. Тәрәзә йөзекләре йортларны бизәүче булып тора. Шуңа да зәвык белән эшләргә кирәк. Мондый төр һөнәрләр күңел эчендә бик файдалы. Өстәвенә, яраткан эшеңнән табыш та килсә, икеләтә шатлык. Эшнең уңай якларын тиз арада отып алып, хәзерге көндә тәрәзә йөзекләре ясаучылар бермә-бер артты. Ләкин шунысы мөһим, бу һәркемнең дә кулыннан килә торган эш түгел. Менә Фидарис, безнең тәрәзә йөзлегебез әзер, бик матур килеп чыкты бугай. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдәген аз дип саныйм мин. Һәрбер егет кеше үзенең теләгән эше белән шөгыльләнергә тиеш. Шулай мин дә уйлыйм, Зинар. Һәрбер кеше үзенең яраткан эшен табып, шул эшләгән эшеннән ниндидер үзенә күрә бер уңышка җитсә, мин уйлыйм, һәрбер кеше бәхеткә ирешер. Шулай бит? Фидарис. Менә шуңа күрә мин килдем дә инде сиңа кайттым, Ленар. Менә шундый матур гына эш результат килеп чыкты инде безнең. Бүгенге эшебезне ничек бәялисең син, Ленар? Фидарис, шуннан да дөрестән дәген бүгенге тәрәзә йөзлегебез гадәттәгедән матуррак булып чыкты. Моңа синең ярдәм булышкандыр. Без сезнең белән саубуллашыйк, дуслар, һәм яңадан очрашуларга кадәр сау булыгыз.